Менә бүген сез президент атамасын яклап шушы бекетне оештырдыгыз. Моның нәтиҗәсе булыр микән? Ничек уйлыйсыз? Моның нәтиҗәсе булырга тиеш. Чөнки безнең дәүләт шурасы 1 январга хәтле, 15 елның 1 январына хәтле Конституцияны үзгәртергә тиеш һәм безнең президент исемен алып ташларга тиеш. Безнең таләп Конституцияны үзгәртмәскә һәм безнең президент исемен саклап калырга. Моңа нигез дә бар бу таләпләргә. Чөнки федераль закон бу таләпне куя торган федераль закон ул үзе Россия Конституциясына каршы килә. Ул үзе канунсыз. Һәм шуның нигезендә безнең дәүләт шурасы бу безнең Конституцияны үзгәртмәскә тиеш. Менә бу Путинның ачыклавы булды. Татарстан халкы үзде хәл итәргә тиеш, президент атамасын дип. Сез моны ничек бәяләр идегез? Ничек аңлатыр идегез? Ул бик дөрес ачыклау. Әмма ләкин ул соңга калып ачыклау. Чөнки 1 январ 15 елга хәтле эшләнергә тиеш инде. Шуңа күрә безнең Фәрит Мөхәммәтшин һәм безнең депутатлар ниһаять үзләренең сәяси ихтиярын күрсәтергә тиеш ниһаять 4 ел үтте инде. Һәм президентны саклау буенча адымнар ясарга тиеш. Бу мәсьәләне 15 елга күчерергә тиеш. 14 елда үзгәртмәскә. Монда шуның сәбәбе шунда, чөнки шушы араларда Татарстан Республикасының президентының исемен юкка чыгару, юк итү яки булдырмауны инде киләчәктә башка исем белән кулланырга дип карар кылынырга тора. Шунда монда таләпләр безнең дәүләт шурасына. Чөнки аларны халык сайлады, халык исеменә чыктылар алар. Бөтен саларында без сайлаган кешеләр һәм безнең таләбебез шундый безнең халыкның. Татарстан ул бөтен татар халкының, бөтен дөньядагы татар милләтенең йорты һәм аның булырга тиеш дәүләте һәм хуҗасы булырга тиеш. Һәм ул безнең президент, без аны сайлады һәм ул безнең гарант. Шуның өчен таләбебез шундый. Бу безнең иң беренче язылган Конституцияны үзгәртмәү һәм үз көчендә калдыру һәм безнең милләтебезнең йортын җимермәү, милләтебезнең хуҗасын юкка чыгармау. Шундый таләп безнең.